Bugün rayonның яшь фигуристларының әти-әниләре беренче тапкыр Кыш бабай һәм Кар кызы ролендә. Алар балаларына бездә оештырылган тамаша программасында ярдәм итәргә теләгәннәр. Все мы очень любим наш спорт. Бу спорт төрен бик яратабыз, балаларыбыз белән бик горурланабыз. Аларга бүләкләр әзерләдек. Поздравляем всех с наступающим Новым годом. Барыгызны да якынлашучы яңа ел белән котлыйбыз. Яңа елда яңа җиңүләр көтелик фигуристларыбызга. Сәламәтлек барыгызга да. Питрәч спорт мәктәбенең фигуралы шоу бүлегенә йөрүче балалар чын мәгънәсендә бәйрәм ясадылар. 70-ка якын яшь фигурист бездә шоу оештырды. Смеялись, шутили. Әзерләнгәндә көлештек, шаярдык, кайберәүләр егылганда елады да. Нибары 2 генераль репетиция булды. От мала до велика, кто вот пришли прям... Барлык балалар да катнаша. Күптән түгел генә тимер аякка басканнары да. Яңа ел тамашасы әзерләдек. Барлык питрәшчеләр өчен. Балалар бик тырышты, ошар дип уйлыйм. Яңа елның төп геройлары Кыш бабай һәм Кар кызы бүләкләр белән килгән иде. Балаларны тырышлыклары һәм сабырлыклары өчен бүләкләделәр. Тренерларына исә районда фигуралы шоуны үстерүгә үз өлешен керткән өчен рәхмәт хаты тапшырдылар. Пусть оптимизм и деловой настрой к работе никогда не покидает вас. Бәйрәм программасында бездә биюләр, шигырьләр һәм бәйге чыгышлары булды.